Тапшыруыбызның чираттагы матур котлау хаты Яңа Терешка авылында яшәүче батыр егет Файзуллин Раил Наил улына юллана. Бүген аңа 14 яшь тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Наил Камилевич, әнисе Розалия Тәфиковна, абысы Ринат, әбисе һәм барча туганнары да котлыйлар. 2006 елның матур җәй айы бар уңышлар өлгереп килү мәлендә безнең гаиләгә олы шатлык истәп Раил улыбыз дөньяга аваз салды. Кичә генә атка атланып, чабып йөргән малай бүген килеп 14 яшьлек егет булды. Раилыбыз ул безнең уң кулыбыз. 14 яшь кенә дип тормагыз. Ул әтисе, абыйсы белән бер рәттән зур ир атларча бар эшне дә башкара. Аның өстендә генә хуҗалыкны да калдырып бер курыкмыйча була дигәндәй. Чөнки ул бик тырыш, бик җитди, бик таләпчән. Бер үк күзләребез генә тимәсен. Аның дус эшләре дә бик күп. Аралашырга яраткан егет барысы белән дә уртак тел таба ала. Олыны олы, кешене кеше итеп күрә белә. Улым, кадерлем, сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа иң мөһиме исәнлек, саулык, озын гомер, бик бәхетле тормыш юлы телибез. Игелекле, тәвфыйклы бул. Гел шулай алга куйган максатыңа ирешүчән бул. Озын тормыш юлында изге кешеләр генә очрап торсын. Эшләрең балакайыбыз, гел уң булсын. Без сине бик яратабыз, сиңа ышанабыз. Терәгебез булсаң иде, балам. Быелгысы ел синең өчен бик мөһим. Алла бирсә, дәүләт алдында тулы шәхес булып, беренче мөһим документ, паспорт алачаксың. Бар җирдә дә сиңа гел уңышлар юлдаш булсын. Без сине нык яратабыз һәм сиңа гына ышанабыз, кадерлебез. Тәүге җимешем син, улым минем. Йөрәгемнән төштең өзелеп. Бу дөньяга син килгәннән бирле яшим, улым, бары син диеп. Бүгенгедәй күз алдымда синең биләүдәге сабый чакларың. Елаган һәм көлгән вакытларың, тәүге тапкыр тәпи атлавың. Әле генә түгел идемесең, бакчаларга сине илткәнем. Узып киткән мәктәп еллары да сизми калдым үсеп җиткәнен. Бүген тулды сиңа 14 инде яшь. Тәбриклибез ихлас күңелдән. Хатирәләр били күңелемне, хисләр ташы йөрәк түреннән. Кечкенәдән безнең горурлык, йөз аклыгы булдың син, улым. Моннан соң да шулай акыллы бул, якты булсын синең барыр юлың. Бар эштә дә гел алдынгы булдың. Өебездә безгә төп терәк. Бәхетләрең мулдан булсын, балам. Безнең өчен бары шул кирәк. Тырышлыгың югалтмыйча, улым, белем үрләренә сукмак сал. Сынауларга бирешмәскә өйрән, тик намуслы кеше булып кал. Җаның сөйгән һөнәреңне сайлап, тырыш, улым, кеше булырга. Гомерең буе сакчы фәрештәләр канат җәйсә иде юлыңда. Сәламәтлек бирсен сиңа Ходай, күңелеңә иман, изгелек. Ә без сиңа матур теләк теләп, фатихабыз бирик сөенеп. Ышанабыз, улым, насыйп булса ышанычны безнең акларсың. Киләчәктә безгә терәк булып, тормыш юлларыннан атларсың. Озын гомер бирсә иде Ходай, кабул булса иде теләкләр. Һәр минутта, улым, һәр мизгелдә син дип тибә безнең йөрәкләр. Насыйп булсын исән сау булып, синең өчен сөенеп яшәргә. Улым минем, таянычым диеп, горурланып сиңа дәшәргә. Кадерле Раил, 14 яшь дөрестән дә бик дәртле һәм матур вакыт. Якыннарыңның бар теләкләре чынга ашсын. Шушы ялкынлы, чыңлап торган яшьлек мизгелеңнең бар ямен һәм тәмен татып яшә. Бәхетле бул бер үк.